Бүген дә авыл әтәчләр кычкырган тавышка уяна, әмма аларга айрым бер моң булып азан тавышы өстәлә. Корбан гаетенең иртәсе дә башкача. Альберт Валидов ир туганнары белән бергә мәчеткә ашыга. Алар монда 3 буын. Кичә туганнар бәйрәмгә дип төп нигезгә җыелган. Аллаһумма ансур ман насараддин. Елы шундый, быел бәйрәм намазы урамда уза. Шырашуына түгел, Аллах Субханаху тағаланың мәрхәмәтенә үмітләнеп, шулай итеп киләбез инде. Тышта үткәрелде, кешегә иркенрәк булсын дип килешәбез. Юк, бернинди кыенлык булмады. Ирләрнең намаздан кайтуын Хуҗабикә мул табын әзерләп көтә. Бүген ул ишек алдында корыла. Әлбәттә, корбан гаетен коймактан башка күз алдына да китереп булмый. Тәмле коймак пешерү өчен һәр Хуҗабикәнең үз сере. Айгөл, бәйрәмнең төп сыеның уңуы нәрсәдән тора? Әлбәттә, иң беренче шын авыл свежий сөте булырга тиеш. Икенчедән, мичнең җитешлеге булырга тиеш. Һәм әлбәттә инде изге ният һәм күңел җылысы. Бу йортның күрке үзләре чыгарган мич. Ул ишек алдында ук тора. Бәйрәм коймагын шунда пешерәләр. Камыр, бер кәстрүл. Бәйрәмнең төп сые гаиләнең үзенә дә, килгән кунакларга да җитәчәк. Мәчеттән кайткач, ир-егетләр гаетнең төп йоласы корбан чалуга керешә. Бу эш кояш тулысынча чыгып беткәч кенә эшләнергә тиеш. Корбан чалу Вәлидовларда буыннан буынга күчә торган традиция. Элек-электән дә иптәшем исән вакытта ук без ел сайын корбан чала идек. Шуннан менә улым тоже шул ук традиция буенча без ел сайын корбан чалып, 4-5 елдыр инде менә үзем өйдә сарыкны алып кайтып, үзем корбан чалам. Гаилә башлыгы Альберт Валидов табиб. Ул елына 100 операция ясап кеше гомерләрен саклап калган. Шуңа да һәр изге эшне кешеләргә сәламәтлек теләп башкара. Корбан чалгач, ничектер күңелләр тынычланып кала, бер өлеше ашка китә, сарык итеннән, бер өлеше кыштаҗларга, балаларга менә мин үрнәк күрсәтәм шушы гамәл белән. Быел менә башкардык. Корбан бәйрәме уңаеннан бар гаилә, туганнар, күршеләр табын янында очраша. Бәйрәм көн буе тынмаячак. Әле мичтә яңа суйган иттән бәлеш белән өчпочмак пешерәсе, берничә тапкыр самавыр кайнатасы бар. Шулай хәл-әхвәл дә белешелә, туганлык җепләре дә ныгый. Әтнә районыннан Илгиз Шәкүров, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.